көч биргән әниемнең җылы кочагы иркәләп тибрәткән яшәргә көч биргән әниемнең җылы кочагы. Татарстанның Шүпрәле районы Түбән Караките авылында туып үскән Әлфия Сәмиулла кызы Абдинованы язмыш Ульян каласы белән бәйли. Күрше авыл егете тормыш иптәше Фәрхәт белән шунда төпләнеп тормыш коралар. Ике егет тәрбияләп үстереп, үз гаиләләрен тудырырга ярдәм итәләр. Хезмәт юлына килгәндә, Татарстанның атказанган укытучысы Әлфия Абдинова Ульян өлкәсенең Мәгърифәт һәм тәрбия министрлыгында татар теле буенча баш белгеч. Өлкә татар милли мәдәни автономиясе президиумының мәгариф бүлеге җитәкчесе. Мәгариф өлкәсендә 34 ел эшләү дәверендә төп юнәлеше татар теле, туган телебез белән бәйле. Укучылар, укытучылар өчен төрле чаралар, бәйгеләр, олимпиадалар оештыра. Казан белән Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы Мәгарифне үстерү институты белән даими хезмәттәшлек итә. Бердәмлектә көч. Һәр эшебез өлкәдәге татар автономиясе мәдәният үзәге һәм Өмет газетасы белән берлектә алып барыла. Ульян өлкәсендә татар телен, мәдәниятен, гырыф-гадәтләрен саклау буенча искиткеч күп хезмәтләр башкарыла, ди Әлфия ханым. Минем әнием Ксәенова Фәрзания Зардин кызы. Ул Татарстанның Шүпрәле районы Түбән Караките авылында 1930 елда туган. Аның әтисе минем бабам була инде, без аны Кунак бабай дия идек. Ул Зардин бабай белән Кунак әби, Әсма әбиләр гаиләсендә туган. Гаиләдә икенче бала булып, аннан ылы Рауф абый бар иде. Булган, яны гәрчә күрмәдем. Ул Прибалтикада хезмәт итә дә армия сафларында, һәм шунда иләнеп, ул шул якларда ук кала. Аннан соң инде әниемнең сеңлесе бар иде, Наурания апа, без аны Алма апа дип йөртә идек. Рифкат абый, Рәфәгат абыйлар. Менә шулай ишле гаиләдә туып үскән минем әнием. Әниемә сугыш башланганда 10 яшь була. Ул 4 класс белем алып кала. Бала булуларына карамастан эшләргә туры килә. Менә шушы бала чактан 10-11 яшьтән үк инде ул эшләп үскән. Сугыш елларында әни күп төрле эшләрдә эшләгән. Тормышның ачысын татыган диергә була. Ул сөйли иде. Алабута да ашый идек, ширигән, туңан бәрәңге дә ашадык, кычыткан да пешереп ашадык дип сөйли иде. Ә сугыш биткәннән соң әниемне һәм авылдагы берничә үсмер кызны Киров урманнарына җибәрәләр, урман кисәргә. Яшь кызлар урман кискәннәр, агачларны аударып, аларның ботакларын турап, менә шушы агачларны 5-6 күтәреп, тимер юлга кадәр алып чыга дип сөйли әнием. Аннан соң инде әни озак еллар анда эшләгән. Мин дә 20 яшендә генә кияүгә чыктым. Ул вакытта инде мин карт кыз санала идем, диде. Аны минем әтиемә ярәшкәннәр. Хусейнов Сәмиулла. Аның әтисе мулла булган, безнең Абдулла бабай. Мулла нәселеннән. Алар бабайым бик бай нәселдән булган, Хусейновлар нәселеннән. Бабай һәм аның абыйсы Касыйм элекеге Сембер шәһәрендә духовный гимназия битергәннәр алар. Менә шулай итеп указлы мулла булганнар. Әтигә ярәшәләр әнине һәм алар, менә алар икәү утыралар. Яшьләр, матурлар, шибәрләр, гаилә кырып, 7 бала тәрбияләп үстерделәр. Без гаиләдә 3 кыз, 4 малай үстек. Ишле гаиләдә иң олы апабыз Дания апа, аннан сеңлесем апа, Сәйит абый, мин, һәм миннән соң 3 энекәш Рәфик, Рәшит һәм Фәнис. Бүгенге секендә Аллага шөкер без 6 яшибез. Кызганычка каршы бер энебез Рәшит үлеп китте. Ул Афганстанда хезмәт иткән иде. Йөрәге бик биткән балакайыбызны һәм йөрәк иянәгеннән кисәк кенә үлеп китте. Менә монда без 7 бала утырабыз әни янында. Әни уртада һәм аның янында 7 баласы да, 4 малайы һәм 3 кызы. Әтиебез бик уңган кеше иде. Ул колхозда тимерче булып эшләде.
теңге каравылда торды кибетте. Һәм бик оста мич чыгарушы иде. Менә мин балачактан хәтерлим, безнең Түбән авылда 2 мич чыгаручы бар иде. Шамил абый һәм минем әтием. Әти-әниләр безне тәрбияләделәр. Ничек әйтеп тәрбияләделәр? Шуны эшләгез, шулай булыгыз, былай ди булыгыз дигән бер нәрсә дә булмады. Алар үзләренең үрнәкләре белән тәрбияләделәр. Син булганга әни гомер җырлы үсә алык җылы кушакта гаилә җанлы әти сине булганга ут сүнмәде дәрдә ушакта кәеф төшсә юктан эш бармаса исегә төшә әти сүзләре гел шат булып яшәргә дөньяда ярдәм итә әни үрнә бир рәхмәт сиңа әти рәхмәт сиңа әни үстердегез кеше итегез. Әнием бакыйлыкка күчкәнгә 4 ел булды. 90 яше тулуга 2 атна кала китеп барды. Без инде әнинең 90 еллык юбилеен матур итеп үткәрергә дип җыенып йөридек. Барлык балаларны, оныкларын, оныкчыкларын җыеп менә шулай үткәребез дип йөргәндә әниебез бакылыкка күчеп китте. Әнием төпчек өнебез Фәнис гаиләсендә тәрбияләнде. Ә соңгы елларда кызлар тәрбиясендә булды. Авылда яшәгән Дания апа белән Гөлсем апа әниәне бик матур, бик яхшы тәрбияләделәр. Һәм мин инде ял көннәрендә, ял вакытларында, озын ялларда кайтып, аларга әнине карарга булыша идем. Менә вакыт үтү белән уйлыйм да, исем китә, мин шаккатам. Әни безнең нинди уңган булган кеше булган икән. Ул заманнарда бит күз алдына китерсәк, без ишлек гаилә булып яшәдек. 10 кеше, әби, бабай, әти, әни һәм 6 бала. Әбиебез үлеп китте, тагын бер малаебыз туды, тагы 10 кеше. Менә 10 кешене ашатырга да көненә күпме хезмәт башкарырга кирәк бит. Ул вакытта бит су кермәгән, су чыкмаган, мичне утын ташып ягырга кирәк, келин чыгарырга кирәк, суны кертергә кирәк, суны чыгарырга кирәк, ул керләрне юырга кирәк. Әйме, күпме хезмәт куйган. Минем әнием бик уңган кеше иде ул. Ул үзе ирли иде, бәйли иде. Менә минем хәтеремдә без озын кичләрдә әнигә йон тетәргә булыша идек. Йонны тетеп бирә идек, әни ирли, аннары без ката идек. Менә шушы хезмәтләрне мин беләм. Аннан соң әни тегә иде. Күрше-күлән әбиләргә, хатыннарга, балаларга менә чын мәгънәсендә әбиләргә күлмәк ыштаннар тегеп кигезә иде ул. Минем яшьтәгеләр аңлый торганнардыр, ул вакыттагы әбиләр эскәмия ыштаннар кия иделәр. Менә алар әнидән тектерә иделәр. Һәм әни ул калган кисәкләрен сырап алып кала иде дә, бездә бетү дия иделәр. Кайсы бер якларда бит иделәр, кичкенә кисәкләрдән юрган тышлыклары тегә иде. Урындык исләренә япмалар. Урындык исләре дә аннан соң бит әле кунаклар килгәндә эскәмиясенә җәяргә озын шундый япмалар тегә иде. Һәр уйлап караса, ул бит күпме хезмәт. Ул бит аны тегеп кенә утырмаган, балаларны ашаткан, ишергән, сырны сауган, сепарат айырткан, каймак ясаган, май көбеләгән. Шуның өстенә әле тегеп тә утырга вакыты булган. Ул ашарга бик тәмле пешерә иде. Әни оста бауырсак пешерүче булды. Эре-эре кисеп, ромб формасында бауырсакларны пешерә иде. Туйларга да әнидән пешертә иделәр. Аларны матур итеп әле төсле конфетлар белән бизәп эшли иде. Аннан соң әни бик оста ипи пешерә иде. Әпәй пешерә иде, бездә әпәй диләр, әйме. Үзебезгә генә түгел, зур итеп менә мондый түгәрәк ипиләр пешерә иделәр. Җәй көннәрендә колхозларда эшләр бит инде бик күп инде. Колхозчыларны ашатырга әнидән әпәй пешертә иделәр. Фәрзания апа, синең ипиең бик тәмле була дип. Бик уңган кеше иде безнең әни, чисталыкка да, нигә дә. Менә анардан күреп өйрәнеп үстек диергә була. Без иш кыз да, Аллага шөкер, барыбыз да уңганбыз дип әйтергә була. Әнидән бауырсак пешерү серләрендә өйрәнеп калдык. Малайларга килгәндә, әйме, алар әтидән өйрәнеп калдылар.
Алар кулларына нәрсә тотсалар, шуның белән эшли алар. Балта тотсалар, балта белән эшлиләр. Кирпич булса, кирпич ияләр. Штукатурка да ясыйлар, электриканы да беләләр. Менә шулай. Элекке заманда вәгазь укып торырга әниләрнең вакытлары юк иде. Алар үзләре эшләгәннәр, аларга карап без тәрбияләнгәнбез. Менә шуны хәтерлим, безнең әниләр безне уршы банда, кул күтәрү дигән бер нәрсә дә юк иде. Алар безне күз карашы белән тәрбияли иделәр. Менә әгәр дә инде ярамаган эшең эшләп, әни усал гына караса име, уятыңнан җир тишегенә кирип китәрдәй була идем мин. Һәм менә әнинең күз карашыннан, әнигә ошамаган эшләрдән мин гомерем буе куркып яшәдем. Бу әнидән дию курку түгел, әнигә хөрмәт иде. Әни кеше энебез гаиләсендә тәрбияләнде, бергә яшәде. Кеше энем Фәнисне һәм киленебез Илмирада туган балалар Айгөл белән Айсылу. Әни балаларны бик ярата иде. Балалар да әнине әлбәттә. Казан дәүләт университетын тәмамлаганнан соң мин үзебезнең күрше авылы егете Фәргать Абуддиновка кияүгә чыктым. 83 елдан бирле без менә инде 41 ел бергә гомер итәбез. Кайнанам турында әйтеп үтәсем килә. Кайнанам менә ул үзенең 4 малайы, 2 кызы, ыныгы һәм ыныкчыгы белән утырган. Гаять тә уңган кеше иде кайнанам. Үзе таләпчән, кырысрак кеше иде, әмма уңганлыгы шаккат кеше иде. Менә кайтасың бит инде ял вакытларында. Без йокыдан торганчы, әлбәттә инде без төшкә кадәр йоклап ятмыйдык, инде 7ләрдә торганбыздыр инде, әйме. Яшь вакытта үтәр йоклысы да килә, яшь бала, төнлә бала да уянса. Безнең йокыдан торган төшкә аларның инде йортта бөтен эш беткән була. Алар кояш белән бергә торалар иде. Минем кайнанамның балалар иң яраткан ризыгы бар иде, әйме. Ул катаклы салма. Балалар кайтсалар инде әби салма пешерәле, әби салма пешерәйдиләр дип әйтәләр. Ул катаклы салма пешерә иде, тукмашны ирерәк кисеп, һәм аны белән ашарга табада майсыз тамада җәймә пешерә иде. Менә балалар шул кадәр яратып ашыйлар иде. Менә аны искә алуым, ул Бакылыкка күчкәнгә 5 ел булды инде. Аның рухына дога булып барсын. Бик сагынам еллар үтү белән әниемне дә, аны да. Безнең ике яктан да нәселебез зур. Әти ягыннан да, әни ягыннан да. Шуны өстендә эш башлап җибәрдем диергә була. Менә монда минем кулъязмаларым урнашкан. Ул кулъязмаларга мин туганнарыбызның исемнәрен, аларның балаларының шулай теркәп барам. Һәм киләсе 25 елда үземә инде мин шәҗәрәләр елы булыр дип куйдым. Һәм шәҗәрәләрне ясап тегәләргә дип үземә максат куйдым. Туган тумашалар исән чакта әтиәниләр. Туган үскән нигез кадерләрен читтә йөреп күпләр белмиләр. Нәсел җебен өзебез үзеннән каша алмый адәм баласы. Җан тартмаса, кан тарта дип кисәтә шәҗәрәсе. Минем бабамның силгесе миндә саклана. Бабамның исеме язылган, Зардин дип язып куелган, ул кулдан эшләнгән силге. Мин аны саклыйм. Аннан соң үземә бирнә итеп ишигелгән мендәр тышларын саклыйм. Аннан соң минем икенче апам Гөлсем апа бик матур шигә иде, аның шигү әйберләрен дә саклап торам. Аларны саклап кына калмыйм мин, әйме, аларны мин эшемдә кулланам. Менә укытучыларны бит инде җыйганда, без күргәзмәләр оештырабыз. Шул күргәзмәләргә мин аларны куям, гаилә ядкарларын. Аннан соң авылдан мин җизнәмнең бишеген алып килдем. Һәм аны мәктәп музеенда ул минем гаилә ядкарларыннан әнине тегүче дидем. Менә ул кичкенә генә кисәктән менә шундый тегеп куйган. И анда үзенең куллары белән язылган дугалар калган менә. Мин аларны бүгенге секендә үз кулы белән язган дугалар. Менә шуларны кадерләп саклыйм. Аннан соң тагы бер бик зур ядкәр безнең гаиләбезнең бу әнидән калган беләзек. Бу чын көмеш беләзек. Һәм монда язылып куелган
1930 ел дип, әниемнең туган елы. Менә шушы беләзекне саклыйм. Һәм бу ядкарларны буыннан буынга тапшырасым килә. Бүгенге киң белән яшәмибез. Киләчәк тә бар. Киләчәктә балаларыбызга, оныкларыбызга барып җитсен иде. Алар да күрсеннәр иде. Аларның әти-әниләре, әби-бабалары ничек яшәгәннәр, нәселләрендә нинди кешеләр булган. Әбием турында әйтмичә булдыра алмыйм. Минем әбием, кунак әбием 95 яшенә кадәр яшәде. Ул авылыбызның остабикәсе иде. Менә ул гарәп телендә укый иде, гарәп хәрефләре белән. Шул кадәр укымышлы кеше иде. Аннан инде әнигә күчкән, әни намазда булды, дугалар укыды. Хәзер инде минем апам намазга басты, дугалар укый. Мин үзем дә мәчеткә йөри башладым. Гарәп телендә Коръән укырга өйрәнә башладым. Менә шулай һәрбер кеше үзенең нигезенә кайтырга тиеш дип уйлыйм. Үзенең кыйбласын барларга һәм кыйбласына туры булып калырга тиеш. Театр актеры һөнәре иҗади сәләт белән бер рәттән үз эшеңә югары дәрәҗәдә фидакар бирелгәнлек, эмоциональ йөкне күтәрә алу, һәр чак үсү, үз өстеңдә эшләп камилләшүне сорый. Тормышта үзең булсаң, сәхнәдә күпме геройны уйнап, ул булып яшисең. Аның кичерешләрен, язмышын үз күңелең аша уздырмасаң, сиңа тамашачы ышанмаячак ди геройларыбыз. Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы татар дәүләт драма театры актерлары, Татарстанның ат казанган артистлары Чулпан һәм Илфат Әскәровлар. Син менә безгә кара. Ничек без синең белән яшибез? Нормаль. Без бит бер-беребезне күргәнебез дә юк. Менә бит менә. Тик исәнмесез һәм сау булыгыз. Җәүи, менә син яңа сәфәрдән кайттың, ә мин галереяга китәргә җыенам. Җәүи, мин башка булай яши алмыйм. Мәрия, акылым әзгенә сабыр ит инде. Менә әзгенә сабыр ит. Барысы да әйбәт булса, мин сине Аллаһ буйырса, бу ел мин сине Аллаһ буйырса. Беләсең, Төркиягә алып барам, ә? Төркиягә. Гаиләдә икең дә иҗади һөнәр иясе, театр дип янып яшәүчеләр булганга, гаиләбез нык. Бер-беребезне аңлау, ярдәмләшү, теләктәшлек шул бик кадерле безнең өчен. Һәм икебезнең дә әниләребез исән сау булу, аларның яннарына кайта алу тагы да зур куаныч ди геройларыбыз. 1949 елны 15 февраль менә шулай салкын вакытта минем әни Балтач районы Карадуган авылында Гаппәс белән Әминәнең беренче балалары булып туа. Дәүәти бик укымышлы кеше булган, шуңа күрә әнине күрше авылга урыс мәктәбенә укытсын балам дигән, ике телне дә белсен, зур кеше булсын дип тырышкан. Әни бик китаплар укырга яраткан. Ул вакытта керосин лампалары булган бит инде, шәмнәр булган. Сүндереп куялар иде ди, керосин бетермә әле Гөлфирә дип. Урыс мәктәбен бетергәннән соң Арча педучилищесына укырга керә. Арча педучилищесын укыганнан соң ул инде Балтач районы мәдәният йортына директор булып билгеләнә. 3 ел эшләгәннән соң аның эшен күреп, аның нәтиҗәләрен күреп, аны Казанга чакыралар. Халык йортына методист булып. Шуннан соң инде ул читтән торып сәнгать институтын бетерә һәм Союзара үзешчән театрлар белән идарә иткән шундый йортта театр бүлеге мөдире булып эшли башлый. Шулай булгач, ул кешедән кем тулсын, әлбәттә инде сәнгатькә мөкиббән гашыйк булган артистка туа. Минем әби боевой, Аллаға шүкір, ул яктан минем әби теге бүтін яктан да булдыра торган, һәр вакытта да кияү дип торалар. Менә кайтканда кияү, аның карт әбисе дә шулай иде. Минем әби дә шулай кияүне ошаттың, иң беренче сүз һәр вакытта да шулай булды. Инде минем якка килгәндә, минем әнием Түбән Саурыш кызы, Саба районы, Теләче районына кергәндер инде ул. Бүгенге көндә без Саба районында, Олы Кибәче авылында яши минем әнием. Аллаға шөкер, 1947 елда октябрь айында туа. Без гаиләдә 5 бала үстек.
Шуңа күрә безнең һәрбер эшебез, һәрбер тормышыбызда һәрбер булган вакыйга ул ничектер җырлар белән, биюләр белән, кар көрәү булсынмы, тирес төгү булсынмы, мал карау булсынмы, безнең менә эш ничектер уеннар белән, җырлар белән бәйләнеп бара иде. Шулкадәр рәхәт менә истә. Хәтта чөгендер чапканда да әни берәр токмак җырлап китеп, безнең Ни, бәле шашканда шулай. Или мин әнигә әйтәм икән, Илфатның әнисенә инде. Әни, мин сиңа үпкәләдем дип әйтәм инде. Ул миңа үпкәләсәң әйдә, үпкәлә дип җыр белән кушып җибәрәм. Менә шулай итеп безнең тормышта бәләкәйдә менә шулай итеп башланып киткән. Без бик бәхетле. Менә әни миңа ашаган ул. Илфат сайлаган. Әни, әти монсын артын ябыйк инде, монсы мин бәләкәй вакытта 5 балалы гаилә, әти, әни, әби һәм без менә 8 кеше бер бәләкәй генә өйдә үстек. Һәммәбез дә исән саулар, Аллага шөкер. 70-80 яшькә кадәр җиткәндә дә әниле булып яшәгән кешедән дә бәхетле кеше юктыр. Без дә инде менә 50-не узып киттек. Аллага шөкер, әниләребез исән сау. Күпме генә җылы күренсә дә, күк йөзендә кояш нурлары, һәр иртәдән озлап уяталар әнкәемнең җылы куллары. Бәхетләргә төренеп яшәнекән, тыныч үтсен тормыш юллары. Фәрештәдәй сине саклап торыр, син яраткан улым кызлары. Әти белән без бик якын дуслар идек. Бик якын дуслар. Әтинең инде менә бакыйлыкка күчкәненә 9 ел. Аны искә алмаган көнебез юк. Әти турында bir-iki генә сүз чыгуга минем күзләремнән сразу мөлдерәп тулам инде мин. Әти минем гомер буе тракторист булды ул, әйме. Шул кадәр гадел кеше иде инде ул менә мәрхүм кәем. Шул кадәр гадел кеше иде ул. Ялганны да белмәйде ул. Ул миңа гомер буе әйтә торган, улым ярый син бар әле. Мин аңа әйтә торганым, әтим әйтәм ярый без бар әле. Хәзер мин нәкъ шул сүзләрне улыма кабатлыйм. Нәкъ шул әти әйткән сүзләр, улым ярый син бар әле. Менә ул минем ул Гали Әкбәр улы, Гали Әкбәр һәм Махирә малае Мансур. Менә бу безнең төп йорт. Менә безнең җил капкабыз шундый урыс капкасы дип атала. Менә минем Махирә әби. Менә бу Махирә әби бөтен як тирәләргә абыстай булып. Бу безнең ярты авылның киндек әбисе. Безнең Махирә әби. Менә безне шу истеде. Минем ул апам Гүзәлия. Монысы мин күзләрен шакмакладыр. Менә монысы шу безнең абыстай әбибез Махирә. Бу инде безнең төп йорт, әтинең әнисе. Әйтәм бит, безнең әбигә килә торганнар төрле яклардан куркулык койдырырга, өшкерергә, шал түбән Камадан да килгән кешеләр бар иде. Менә шулай итеп теге безнең әби нидер зур тәлинкәләргә Мөхри Шәриф дип аталайды уларда, шуларны яза иде, нидер үләннәр белән шуларны юып кешеләргә эчертә иде. Безнең өйдә бер кайчанда кеше зөлгәне булмады. Бездә элек кунарга да килеп калалар иде, төрле авыллардан киләләр иде. Менә монда инде безнең тулы гаиләбез. Гүзәлия апам минем иң улысы. Әти Мансур, әби Махирә, Илшат энем, Миләүшә энем, Рушания, әнинең исеме Рушания минем, Гөлназ һәм мин утырам менә. Безнең шундый матур гаилә. Безнең әти белән ни, аларны элек җибәргәннәр торф чыгарырга, шунда танышканнар. Менә шуннан бирле алар бергә булганнар инде. Минем әнием Исхакова Гөлфирә Гаппәс кызы. Театр өлкәсендә эшләү сәбәпле күп кенә агит бригадалар оештырып, концертларга чыгып китәдер. Телевидение, циркларда көндез менә шулай театрларны тикшерсә, бөтен Татарстан буйлап бөтен үзешчән театрларны, Актаныш, Чаллы, бөтен төбәкләрдә дә башта мәктәпкә кадәр мин аның белән йөридем. Аннан соң инде мәктәпкә кергәч, әни бу эшеннән китәргә мәҗбүр булды, чөнки мине калдырырга җире булмады. Ул мине бер үзе генә тәрбияләде. Шунлыктан инде әни балалар йортында тәрбияче булып эшли башлады һәм ялга чыкканчы инде шунда эшләде. Әнинең сеңлесе Илсия апай минем Камал театрында эшләде. Шуңа күрә әни гел эштә булу сәбәпле мин шул Камал театрында үстем. Әни минем бик туры сүзле. Әни минем горур.
Әнинең бөтен сыйфатлары әзрәк миндә дә. Менә әйтәләр бит әле, оясында ни күрсәң, ычканында шул булыр. Бездә гел кунаклар бар иде. Менә әнинең бер бүлмәле квартира булу сәбәпле, менә Пушкин урамы, менә Ленинский мемориалга төшкәндә шунда иде безнең квартирабыз. Балтач районы Карадаган алды, кем укырга керә, кем каядыр бара Казанга кунакка килсә, бөтенесе безгә килә диде. Әнинең ишекләре һәр вакыт ачык иде. Һәм шунлыктан шул менә кешегә булышучан, кешеләрне үзеңә менә кунак итеп чакыру, безнең өйдә шулай ук кунаклар бер кайчан да өзелми. Элек күлмәкләр бик күп түгел иде, ләкин әнинең шундый матур зауыклы киенәдер ул минем. Әни минем шуны төз буйлы, озын чәчле, ул чәчләрен матур итеп үреп куядыр, озын чәчле. Шуларны инҗи мәрҗәннәр белән шундый матур итеп куядыр. Менә урыс артистларында Валентина Толкуновалар шулай итеп йөридер. Аның әллә нигә бер менә матурлыкка чыкканда шундый кара бәйләнгән күлмәк булыр иде. Җәй көне булса, ул менә шундый баллы марлевка күлмәкләр булыр иде. Безнең әби белән әни арасында әллә нәрсә аерым булмаса да, ләкин бар. Шуннан да менә безнең әби ул һәрвакытта да теге безнең спектакльләрне бергә карасалар. Минем әби теге критиклар күзлегеннән тикшереп, берәр гаебен эзләп карарга мөмкин. Юк инде, юк. Элек шулай иде. Хәзер юк, алай түгел. Ул менә иле улыгаямы шунда аңа бөтен нәрсә дә ошый. Кызым молодцы, вот булдырасыз дип гылмак улыгаядыр инде дип әйтәсе килә. Минем әни инде ул киресенчә ул һәрбер әйбергә юк кына бәләкәй генә әйбергә дә сөенеп, менә зур куллары белән иң беренче рәттә утыртып куйсам, менә шоп концертлар килсә дә тирләп битеп, кулларыма уртып битте, кул чабып кайттым дип айта алам. Берсендә шулай әнине театрга алып бардым да, урын булмау сәбәпле беренче рәткә утырдык. Шулай утырабыз, кул чаба әни. Менә шулай итеп ярата, менә сәнгатьне ярата. Бик нык инде. Үзе дә шул бәләкәйдә менә җырлап үскәнгәнме тигән итеп менә безнең әти дә әйтә торган иде мәрхүм. Мин Галиябану спектаклендә Хәлилне уйнадым. Бүген кич әрәмәлектә. Эремелек корт-корама төбе. Барыбер ямсыз яңгыр эме. Туктале төрләндереп карыйм әле, ничек була икән. Баш килеш әрәмәлек корт-корама төбе. Иялек килеш әрәмәлекне корт-корама төбен. Төшем килеш әрәмәлеккә корт-корама төбенә. Ne bitmişik motor yangırı, eremelikке kork-korama tübüne, demek eremelikke. Eremelik, dollar arasında korama. Mədnəsi kork-korama digeninin, oysa kitaplardan korarga. Бүген иртә белән карап утырдым. Элек хатлар белән генә аралаша идек бит. Хәтерләсәгез. Хәзер WhatsApp. Хәзер WhatsApp'тан Wi-Fi аша гына сөйләшәбез, яни белән видео звонок белән генә. Менә шу хатларны алыр өчен, шу хатлар килгәнен көтеп, шу хатларны кулыңа кергәч, шу кадәр аның рәхәт вакытларын менә исәнмесез дип башлыйм әле. Хат башлары шулай башлана. Исәнмесез дигән хатлар килсә, укыганда күңел шатлана. Исәнмесез улым Илфат дип менә шулай итеп хатларны шигырь юллары белән язып җибәргән минем әни. Ул вакытта кайтырга мөмкинчелек юк, машиналар юк. Кайтып җиткәч тә кире авылга килеп җитә алмыйча кире китеп бара идек. Попутка машинасына утырып чаллыга менә өйгә кирип җитә алмыйча кар бураннарында теге КамАЗ юлыннан кайтабыз да шунда көтәбез дә машина 30 км кайтырга машина юк. Катып беткәч кире попуткага утырып чаллыга китеп бара идек. Менә шундый вакытларда булды. Шуңа күрә менә шундый бу бик истәлекле хатлар минем өчен. Монда бик кызык вакыйгалар, монда энекәшләрнең бәләкәй вакытлары, әтинең исән вакытлары, тракторда эшләгән вакытлары, әбиләрнең исән вакытлары язылган менә бу хатларда. Булар минем өчен бик кадерле. Шуннан да әйтәм бит, һәрбер мизгеле, һәрбер секунда, минуты менә бөтенесе күз алдыннан. Иң рәхәт вакытлар менә теге хәзер әйтә бит кеше. Бик авыр вакытлар булган, печән чабулар, утын әзерләү. Минем өчен алар менә теге искә алыр өчен иң рәхәт вакытлар алар минем өчен анда. Ул печән чапкандагы үзебезнең печәнлек, анда әнинең ашарга әзерләүләре, учак ягуларыбыз, 5-6 пишмактан 5-6 бала килеп чыга, бер кайчан тик тормыйлар, тырмалыйлар, җыябыз, печән әзерлибез. Әтинең менгәнен көтәбез, урманга трактор тавышын таныйбыз. Менә анда ничә трактор тавышы, әтинең трактор тавышын без таный идек үзебезнең урманга кергәндә. Әти килә дип, тиздән өйгә кайтабыз. Шул кадәр рәхәт вакытлар булган. Һәрберебезгә дә шундый бәхетле балачак мизгелләре насыйп булсын иде, менә шундый.
Аннары Илфат менә әйтеп китте бит, әниләр сөенәләр, исем алсак та сөенәләр. Ниндидер премиялар, Тантана премиясы менә быел миңа бирделәр, Муса Җәлил премиясын бирделәр. Икебез дә Татарстанның атказанган артистлары. Менә әти әниләр исән булганда алар өчен кирәк. Без әле алам бәлкем кадерләрен белеп бетермибездер ул исемнәрнең, ул дәрәҗәле исемнәрнең. Менә алар бик сөенә. Хәзер мине фани дөньядан затырга әзерлә. Миш башында тастымал белән каплаган 4 чиләк су торыр. Кәфенлек сандыкта. Шама белән үзем кистем. Үзем тіктем. Ходай кешерсен. Бәбәйләгән хатын кыз белән үлгән кешедән курыкма. Берсенә жан ине, икенчесеннән жан ишеп чыга. Хәбит инде WhatsApp заманасы. Без инде әзрәк кенә үзебез кашып-пошып ниндидер әйберләр төшерәбез, үзара аңар җибәрәбез. Ул тота да бөтен дусларына җибәрә. Менә карагыз, мактанадыр инде минем кызым, минем улым, минем киявым дигәндәй. Әнигә сүз бирдем. Менә шушы зәңгәр экраннар аша әни синең өчен җырлыйм бер җыр. Бер кыз бала җыр чыгарган, багышлап әнисенә. Икәү бергә җырлыйк диеп, өйрәткән әнисенә. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Илфат ул менә ул гел әйтәйін үзен, ул әни малайы дип әйтәйін ул миңа. Мин инде аңар башта гел аптырыйдырым, нишләп булар иртән дә сөйләшәләр, әбәт тә сөйләшәләр, кич белән сөйләшәләр. Хәй ияләндем инде, чөнки үзебезнең дә улыбыз үсеп килә. Мин әйтәм, менә әтисенең шулай әнисенә ихтирамын күреп, бәлкем улым да мине кайчандыр шушы менә дәрәҗәгә Илфат менә әнисен гел кулдагына күтәреп йөри. Иртә белән улым тордыңмы? Тордым. Нишлисең? Менә эшкә барам, былай әйтәм, бөтен нәрсәне миңа сөйләмәсә дә үзенең әнисенә сөйләп куя. Тегеннән китә, мин чибиләр ашаттым, минем псиләремне ашаттым, шулай дип китә. Абит тагын бер кич белән, тагын бер йоклар алдыннан без әни белән сирәгрәк язышабыз, видеодан күбрәк сөйләшәбез, ләкин атнага 1-2 сәгать шушы видеодан бөтен булган хәлләрне. Ул минем әни гел һәр вакытта күңелемдә, ул минем менә монда ишемдә. Мин аны урамга чыксам да, юлга чыратсам да, рульга утырсам да, менә әнинең гел кулагымда, кызым, исән сау йөр, әйбәт кенә уйларың ак җәймә дигәндәй, эшләрең уңып торсын дигәнне менә шул күз алдыма китерәм инде шул. Әни гел минем белән. Кызым, кызлы кеше иң бәхетле кеше диләр. Чыннан да, мин бүген иң бәхетле әниләрнең берседер. Аллаһы Тәгалә бүләк итеп менә сине миңа биргән. Шуңа күрә һәр вакыт йөргән юлларың хәерле булсын. Син минем горурлыгым, бәхетем, йолдызым. Тормыш иптәшеңнең, балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп яшәргә насип булсын. Исән сау бул, балам. Әни мине гел теге үзе генә үстергәч, иң матур киемнәр миңа кидертте. Бер үзем генә булу сәбәпле әни миңа бөтен менә скрипка дисеңме, фортепиано дисеңме, менә бөтен яктан да әни менә мин аның шуңар бик бәхетле. Минем шул кадәр кичкенә вакыттагы да, үсмер вакытымда бик менә бу бер качан да миңа акча юк дип әйтмидер. Кредит алса аладыр, ләкин миңа бөтен менә мөмкинчелекләрне
И без улыбызга да хәзер шулай менә. Нәрсә генә менә Аяз бездән сорамый. Мен әйтәм, улым, бөтен нәрсәне алып бирәбез. Әйбәт кеше генә бул. Менә әйбәт кеше булсам, бөтен яктан да Алла бирсә әйбәт булыр. Без әни белән ел саен авылга кайтабыз. Әни үзенең әнисен шулай сагына, аны искә төшерә. Шулай чардуганнар янына килеп, аның белән сөйләшә. Бу һәр вакытта аның йөрәгендә. Біз бит менә койларда гына яшәсәк тә, кем генә булсак та, әллә ниндерәге җайга җит, син барыбер шушы ниндер бер бәләкәй генә бер авылдан чыккан шушы бер ялан аяк чабып йөргән бер малай. Иң беренче без шушы туган авылларыбызга, безне тудырган әти-әниләребезгә рәхмәтле. Безне үстергән, кара үстергән әбиләребезгә рәхмәтле. Аларның урыннары җәннәттә булсын, Ходаем. Туган авылларын ташламаска, туган нигезләрне онытмаска, әти-әни исән вакытында һәр вакытта да кайтып йөрергә тырышырга. Әнине бер күреп килмәсәм, мин айга бер 2 мәртәбә, 3 мәртәбә кайтып килмәсәм, минем күңелем тыныч түгел. Шуннан килгәннән соң мин яңадан тынычланып, яңадан үз эшләремә дәвам итәм, эшлим. Инде 15-20 көннән артып китсә, минем кулдан эш китә бөтенләй. Үткән гомереңне, шатлыклы көнеңне, әнкәм ничек бирим кайтарып. Күңелең рәнҗетми, нинди сүзләр әйтим, туя алмыйм сиңа сокланып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диәмен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иәмен. Минем әни бакчачы. Без йорт салып ятабыз. Мәйтәм, әни, менә син килмичә, бер җиргә бер чәчәк тә, бер агач та утыртмаячакмын. Менә беренче этажда мәйтәм, махсус синең бер бүлмәң булачак мәйтәм. Алла бирсә килерсең, шушы бакчаларны үзенчә кайда ничек утырырга тиеш дип, шулар әни истәлеге дип, әни агачлары дип, әни чәчәкләр дип, истә калырлык булсын дип. Барлык әниләргә, изге затларыбыз, барлык әтиләргә һәммәсенә дә озын-озын гомерләр насыйп булсын иде. Матур итеп, елмаеп, тынычлыкта яшәргә насыйп булсын иде. Амин. Әфганстан безнең йөрәкләргә тирән яра салган ил. Сугыш кырларында ятып калганнарның әти-әниләренә, якыннарына күпме кайгы китерде ул. Без исәннәр, һәлак булган иптәшләребезне, аларның батырлыкларын мәңгеләштерергә тиеш. Бу сүзләр Әфганстанда үз бурычларын намуслы үтәп, хезмәт иткән Кукмара районы егетләре һәм Казанның Совет районы егетләренә багышлап хәттер китаплары чыгаручы Миннәгалиев Мәүлид Вагиз улыннан. Әфган илендә Совет армиясе сафларында, Венгрия, Германиядә күчмә теш кабинеты табибы буларак хәрби хезмәттә була ул. Туган якларына әйләнеп кайткач, Казан артиллерия училищесында медицина пункты җитәкчесе, фельдшер буларак хәрби хезмәтен дәвам итә. Аннан тыш 2 дистә елдан артык иҗтимагый эшчәнлек алып бара запастагы офицер Мәүлид Миннәгалиев. Әфганчыларның инициатив төркеме җитәкчесе, Казан шәһәренең Совет районындагы Россия Федерациясе Әфганстан ветераннары Гомум Россия иҗтимагый оешмасы берлеге бүлеге рәисе, Төньяк Йөреш Федерациясе президенты ул. Бу вазифалар барысы да җаваплылык, җиттилек таләп итә. Хәйрия эшчәнлеге дә алып баралар. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә һәр даим гуманитар ярдәмнәр илтәләр. Инвалидларның өйләренә барып, тешләрен дәвалау белән дә шөгыльләнәләр. Бүгенге яшәешем, тормышымда ирешкән уңышларым барысы да әти-әнием тәрбиясе. Мин аларга рәхмәтлемен ди Мәүлид әфәнде. Тумышым Кукмара районыннан, Купка авылыннан без 5 бала үстек. Ул абыем Сорабай, икенче абыем Вахит абай, сеңнем Земфира. Тагын 2 абыем минем, берсе кызамык белән, берсе Брошный төп белән, берсе 58-нче, берсе 56-нчы елга. Алар ширләп яшь яктан вафат булганнар. Әнием минем Махибәдер, Фазлия Әхмәт кызы, әти Вагиз Гали улы. Яшь чакларны хәтерләйм инде, җиңе булмады. Малтуарлар күбәйә. Бездә бит Кукмарада күбрәк
шул итекшеләр, итек басу, әнигә дә, әтигә дә җиңел булмады, әбигә дә инде. И бездә шул тормышта күреп үстек инде. Эш иртән торып кичкә кадәр малларга су ташыйсы, утын ярасы, итекне түшисе, итекне агартасы, тартасы, аны сатарга әзерлисе. Безнең авылда һәр өйдә дә итек белән шөгыльләнделәр. Шуңа күрә безнең бик бай яши, мул яши. Эшкә тырыш, яшьтән үк тырышып үскәч, эш белән ялкау кешеләр юк. Күрше авыл Сәрдек авылыннан әни, аның апасы бар иде. Атиф апа, ул безнең география укытучы. Әти Марада Окуп авылыннан бик тырыш, техникаларны да бик тиз генә ремонтлыйдыр. Коллары, скажем, булган. Любой мотоцикл, машина булмасынмы, ремонтларга стоя. И безгә дә шулай күчкән инде. 6-7 класста уже мотоцикл белән укырга йөри дигәндә, әйләнеп безгә 8 километр, турыдан 3-4 километр. Әти мотоцикл биреп җибәрәдер инде. Тизрәк барасың, тизрәк кайтасың, кайткач өйдә эшләр күп, тизрәк эшләрне эшләп бетерәсең диген. Права булмаса да мотоцикл белән җөрелде уже кичкенәдән. Әни 83 елның февралендә ширләп үлеп китте. Шул елны мин армия сафларына алындым, шофер итеп. Оннары Самарканда 2 атна булдык. Самаркандан уже Ташкентка чыккач кына белдек без Афганстанга эләгәсен. Шунда Самаркандан бер ай учебка дигән нәрсә инде шул әзерләнү үттек тә инде. Аннары Кабулга чыктык 83 елны. 83-тән 85-ка кадәр водитель булып иңел КамАЗ, аннары УАЗикка, санитарка УАЗиге булгач, эш любой эшне эшли алгач, күбрәк перевязкалар ясый алгач, раненыйларны бинтовать итеп, Нәҗмит күрде дә, водитель табам, давай безгә санструктор, син подходишь дип санструктор итеп калдырды. Нара 2 ел служба беткәч, тагын 2 соракка калырга ризалык бирдем инде, рапорт язып. Төрле вакытлар булды. Обстрел вакытлары да булды, майларны да югалткан вакытлар булды. Соғыш булгач, булайнан соң кайтып, аннары укырга кирдем инде, медицинский, зуботехническийны бетердем. Эшли башладым да, үзе әле ул вакытта исән, үзе әйтте инде. Син шикелле җегетләр чит илгә барып эшләп кайта дип. Мин инде документлар бар инде кулда ул вакытта. Җыйнган мин Венгриягә. Ничек сүз башларга белмичә йөридем ул. Шул үзе башлады да, инде математик дөрес әйтәсең, яра. Венгриядә мин 1 ел булдым. Ну, мин пока Венгриядә служить иткәндә инде әти тоже авыртадыр, үлеп китте. Вафат булды да. Аннан соң тагын шуннан Германияга жой чыкты, шунда күчтем служить итәргә. Монда кайтып, артучилищеда начальник медпункта фельдшер, аны артучилищеда служить бетердем. Услуга лет белән инде пенсияга чыктым. Бүтән кешегә дә бирелгәндер инде, сагындыра инде, әни булмагач. Элмира иптәшемнең әнисе бездә яши, уни әншекеле. Әни булса түрдә генә утыртыр инде. Сагындыра инде. 80-нче елларда хәтерлим, Урал колхозы, Россия колхозлары, якын-тирә 3 колхоз, 5 авыл, 6 авыл. Әни белән хәтерлим, шул счетчик тикшереп язып йөргәннәрне хәтерлим әле шулай. Булышып алып барадыр мотоцикл белән. Йөридер, булышып әйләнеп кайтадыр, я кунак аладыр, инде соңга калсак шулай. Сагындыра. Әниемнең безнең белән булмаган уже 42 ел. Бик тә кызганыч, әни минем тормыш корганны, балаларны күрә алмады инде мен. Җилләре булып исәм сине эзлим, синсез минем көннәр төн сыман, үкси сабый чактагыдай, әнкәй бәгърем сине юксына. Бүгенге көндә безнең
34 жыл була біздің тұрмыш. Шул 90-нчы жылда үйленішкен ек. Біздің 2 қыз, 1 малай. Улы қызның 2 внук бар. Регинаның, улыбызның Ильфанның 2 қызы. 3-ші қызыбыз күйеуде әлі, ортыш жоқ. Олай бірса, сен сау болсындар, болар барса да. Эльмираның анесіне ұзған ел 90 еш болды. Бірнеше ел енді міне бізде Эльмира біргіне қызлары қойтып келейін, обайлар үйонда да тұрғалап, қыз әнесі тәрбие көбірек берейін. Мағайларға қорағанда онса сөз де жоқ. Біз әне әти тәрбиесін олып өсеп, бүтін ауырлықларына өтіп шықтық. Оларға қызылдық кетірмесін үшін тырышабыз. Балаларға да шуларына тілейбіз енді. Дүние ойнала танышсансын, туғын ашып, оралашып, ешерге олсын. Кімнің әтиенесі исен сау, қадірін біліп, әтиененің қойтып, үйреп, оралашып, менің ойымша қадірін білерге керек исен шағында. Нешікте жой тауып, қойтып, құшақлап, әтиенені гілді құшақлап тұрсаң да мүшей етілмей ол тәрбие берген, өстірген, әтиені ол Құдай. Zaman şu